Serialının көп үлеше Тілеші районы Олан ауылында түсірілген. Қазір бірде 150-ден артық хужалық, оларда 450-ден артық кіші яши. Мұнда ауыл хужалығы шіркеті, мектеп, клуб, кибетлер, мешіт бар. Қысқасы ауыл тулы қонлы тұрмыш бірен яши. Ә Олмаш сериалы үшін нәқ мұна шундай сола керек болады. Демек, Оланны сайлаулары үшіраклы хәл түгіл. Olmaz serialın iyunnan avgustqa qadar tüşürələr. Bu işdən avul xalqıda şiddə qalmay. Olar Ali Hamanda şul künlər təsirində, şul his keçirişləri yığıntısında yaşay. Bunda hər kimgə rol tabıla. Şəhərdən olğa qayta bir kişi bir matur qız. Biz dəgi qaybətçi xatınlar tüsli nedə qapqa tübündə sülaşı butara kim ikən ol. Bizini qakraş o vaqtta tüşürüb aldılar. Oğulun tabiqəti matur, kişiləri matur. Тырыш уңган булган кешеләр яшәй безнең авылда. Бер вакытта да бер нәрсәгә дә каршы килмиләр. Менә бер әйтүгә сөенә-сөенә, шул тиз генә матур күлмәкләрен киеп килеп җиттеләр. Фильмга кешесе дә, олысы да үз өлешен кертә. Гатия Табышыгаев бу авылның аксакалы, иң өлкән кешеләрнең берсе. Мулла кинода ул үзе түгел, ә аның Урал мотоциклы катнашкан. Сериалда аңа утырып, Гамиля Садулла җилдерәчәк. Гатия Табы мотоциклын бар булгай синең. Урал мотоциклыма биреп тора ли. Мен айтам, пожалуйста, алып тұрыңыз. Бір истелік болар, мен айтам, кинодан кинодан қорарбыз дедім. Olmaz serialı kişi vatanga bulgan zor mehabet turunda. Onun negizinde iki egizek yigit, Emir bilen Samir yazmışı yata. Birisi şaharda, ikincisi oğulda yaşay. Yazmış şula yazgan kuresin. Emir de oğulga qaytıp urnaşa. Сериалы очень много там есть. Сериалда темаларда, сюжет линияларда көп һәм бик тә төрле. Төп максат заманча авылның нинди булуын күрсәтү. Бердә бит хәзер яңа спорт мәйданчыклары, парклары бар. Ничего. Менә бераздан полномочия алып. Сериал 20 сериядән тора. Алар йортшар сәгать бара. Тілеші халкына бәхет инде елмайды. Сериалның 2 сериясын күрсәттеләр. Районның мәдәният йорты залында алма төшерлектә урын юк. Кинода роллар башкарган Камал театры артистлары Әсхәт Хисмәт, Фирай Акбарова, Фәннур Мөхәммәтҗанов һәм башка артистлар да бирдә. Тамашачылар иҗат төркеме белән рәхәтләнеп аралашты. Миңа рол бик шады, чөнки анда комедия өлешләре миңа туры килә дип әйтәм инде менә. Шул компьютерны аңламау белән кеше характерларын шагыштырып менә шулай итеп нидер комедия өлеше миңа эләккән сыман тоелды миңа. 20 серия бит башында карап чыгасы килә, телевизордан караганда бәлки вакыты да булмас. Проектор өзен айпатка куеп сезгә дә киңәш итә торган дуслар, командировкаларда башка җирдә йөргәннәрдә иркенләп карап торырга кирәк тынычлап мына. Сериалны төшерүдә Татарстан президенты каршындагы туган телләрне саклау комиссиясе һәм Татнефть компаниясе зур ярдәм күрсәтә. Менә кешеләре дә бик матур монда, авыллары да бик матур. Шуңа күрә без инде төп максат матур авылны, матур кешеләрне, матур тормышны күрсәтергә теләгән идек. Субханалла бу максатка ирештек. Filmda iki mesele şişlerin kurulunda. Birincisi avullar tümde kretiler bu Tatar avullar tümde. Hem ikinci meşhur bizim millette bizim dili, motor dili mi de çağırış tablar. Min bu ahot ve rıbalkı şorunlarların iyi kızga gene kırtıp kaldıram. Bu şağa şifırsız. Кыскасы, мен кот ишеткәнче бер тапкыр күрүң хәерле. 5 декабрьдән ТНВ һәм ТНВ Планета каналларында Алмаш сериалын карамый калмагыз. Тілеш районыннан Илгиз Шәкуров, Рәмзил Гарипов, Яңа ғасыр каналы.